Buna dostlar. Arkadaşlar var ama. Fidaris Murtazin bana alıp bar usta jarşı. Selam dostlar. Şöyle garmon oynap sanatını işlete. Onda iş var ha. Ya, nah. Resim geldi konakka. Яңа ел якынлашып килә, шуңа күрә рәсемгә без яңа ел уңшыгы ясап бирергә булдык бүләккә. Ana kış babay. Garmonla kış babay. Ana iş var ha. Garmon oynuyor iş var ha. Nah, шушындай уңшык якынрак килеп караса. Ağaç, panera. Уңшык хәзер зөр җырланган. Fidaris'in nişap mındı ismen şuradan buldum. Hem nişik sana başına bir fikir kildi. Stanok alıp panirini bilir asarga. Барысында да гаепле карантин. Әгәр әни карантин булмаса, без бәлки моңа шөгыльләнмәгән дә булыр идек. Елны әзрәк бәйрәмнәр туктап алган җәйкене. Шул вакытта инде нәрсә эшләргә кирәк. Станок турында инде берничә ел уйлап йөри идем. Беренчедән, икенчедән училищеда biz инде шушы агач эшләренә укыган идек. Алган идек заманында. Senin de tege tecrübe var mı? Şunday işler mi? Резьба Кадирова, художник-оформитель, һөнәрен 2 диплом алып, яшьләрдә ингәннәре. Sen aldı hünerin var mı? Әйе. Шуңа күрә Fidaris alıp bar usta anlatı bulgan elden sarışı bile. Biz хатынга да шуны программаларын өйрәнеп, хатын компьютердан инде да бергә эшләгәч, тиз эшләнә. Tege siz birleşip распределилин işlerini iş Әйе, әйе. Amda kubrak kimler zaказчик var indi. Монда төрле кеше, монда оешмалар була, монда күбрәк Instagramнан подписчиклар инде кемгә бүләккә нәрсә, мәктәпләр, ниләр, кибетләр кай вакытта заказ итә, үзләренә сатуга куялар инде. Авитодан, нидән, интернеттан табалар, кемгәдер ниндидер изделие кирәк була, мәсәлән, түгәрәкме, шахматманда, нидер нәрсәдер өчен белмим, трафаретме, нәрсәме, менә шушындай бер ясап бирегез әле, пожалуйста, дип. Әкрен бара инде, менә бер ел булды. Әйе, бер ел. Mana buların işlengen eberleri mi tege? Örnekler. Әйе, бу клиентлар килеп алып китергә тиеш ала берсә. Bu яңа ел тематикасы мыйны бу. Монсы әйе. Монсын аз гына үзгәртеп, монда инде кемгә бүләк итәсе, кешенең менә шушында исемен язып бүләк итәргә була, буярга була, балаларга да күңелле. Bu tür kubrak tük бүләк olarak indi mi bu eberler? Булар туйларга инде әйе, булар семейный банк, инде гаилә банклары, конвертлар. Аны теге сен үзең алып барышы булгаштан kubrak теге шушындай мәҗлесләрдә кирәк буладыр инде ул. Мондый банклар. Бәлки шуна чыккан эбердер әдер фикер теге. Ансы да бар, барсы да бар инде, башка бергә. Теге дополнительный өстәмә эберләр була бит әле теге. Расходниклар дип атала инде. Әйе. Шуның шикелле булган инде. Алдышка туган. Именной менә җырчылар ниләр безнең аларга бүләккә ясаган идек. Bu төсләрен ничек буйсы мысланың? Әйе, фанер башта буяла. Нарысын төрле буяу, төрле процесс дип әйтик, лакировать иткән чырлар да була. Нәрсә? Буялган гына, нәрсә директ лакированный. Нәрсә просто лакированный. Булар һәрберсе төрле аерым детальләр булып чыга да, сез моны җыясыз димме? Әйе, ябыштырып. Әйе. Саулар. Ашиклау кылган ниләр саларга була. Әйе, җимешләр өчен. Әйе. Бу фанерны каян аласыз сез? Фанердан, базардан шул агач материаллар. Кыйбатландымы инде фанерларда? 3 тапкыр артты без алганда, менә бер ел эчендә 3 тапкыр бәяләр артты. Насıl аң белән теге продукцияны бәясен арттырасың соң? Күпкә арттырып булмый, чөнки кыйммәтсенә, шуңа күрә безнең дә шул чагыштырмача безнең күбрәк арзанрак нишә әле. Ну, әле кешеләр мондый төр продукцияга ияләшкәнме соң? Ул күптәннән барамы инде бу теге рынокта дип әйтәм. Күптән. Менә мин белгәне генә инде бер 10 елдан артык кешеләр шөгыльләнә моның белән. Ну, димәк бу теге кешенең аңына сеңгән инде мондай белә бар дигән. Кемгәдер яңалык, кемдер инде белә бар икән, кемдер беренче тапкыр очраша. Шуңа шундый эшләр. Бу станокны үзегез сатып алдыгыз неме яңа килеш? Казандан сатып алдык. Күпме тора бу станок? 150 мең. 150. Бу лазер белән эшли инде.
Әйе, бunda біздің артта лампа. Енді мына бұнда біздің көше. Мына шошыннан луч йөрий деп әйтегенде. Бunda линзалар, зеркала. Һәм лупа принципы инде бала чакта бит лупа белән яндырып уйныйдык. Шуның сымак. Бunda тора лупа. Ул инде лучны җибәрә фанерага. Сез моны теге компьютерда менә бирәсез теге. Задап әйтәсез. Әйе. Бunda безнең рәсем инде. Рәсем ясыйсың да җибәрәсең станокка. Карагдан да тагын инде мотор әйберләр бар. Масан кем эшли инде? Сан Розалешный хатын. Яна торган светильниклар, шешекләр зур. Сезнең дә шулай теге гел иҗатка тарта инде, әйме? Атларын әйе. Нәзгел нәрсә эшләргә? Шундый эшләрне ярата. Яңа булышам. Буларның инде нәрсәгә кирәк бу моторлык өчен һәм инде сатасызмы туры? Светильниклар, сатабыз. Светильниклар içinde лампочка куеп. Бу инде. Булар жанамы соң? Каршы. Булары юк, булар просто сигнал куйдык. Ну моны теге гадәти лампочка сыман монда кабель сузып яндырасың диме? Әйе. Светильник урынына шундай бер куясың да инде. Бу нәрсә өчен кирәк? Кешеләр нәрсә алар? Моторлык өчен дип. Бүрәккә игә интерьер антепиде дә бар. Баста инде. Яфраклары белән бергә роза бу, полноценный роза була. Бу бастыра торган тәпиде, тәпиде? әйе, бастыра роза. Браш шикелле була инде. Кая кешеләр беләрме инде? Сезләр шундай җитештерү ни бар икән? Белгәне белә инде. Реклама кирәк, әлбәттә. Димәк, каян беләсең күбрәк? Шул соцсетьләрдән? Әйе, Инстаграмда. Ашыл бит инде. Күрә инде. Син теге үзең теге алып барганда тоже интәсендер неме теге? Руш әйтмешкә талкай әйтәсендер инде товарны. Алып барганда юк, алай теге бәйрәмдә. Мин әйтмим теге микрофонда әйтәм инде. Теге просто теге алып киләсең бит мәҗлескә менә. Бу бит үзләр кызык теге бүләк булар. Әйе, кая вакытта әйтеп китәм, үзләре сорыйлар да, менә без күрдек сездән да агачтан да нәрсәдер эшлисез икән дип. Әйтәм, әйе, безне барсаң, мәйдан кирәк булса, кунакларыгызга бүләкләр, теге конкурсларга ниләргә ясап. Именной бүләкләр ясап алып килә алабыз дип. Кирәк дисәләр инде эшлибез. Абылай җитәрлек вакыт кирәк, өлгерергә кирәк барсына, шуңа күрә. Бош вакытта рәхәтләнеп менә дигән шөгыль итеп. Алгата берәр фикер юк булса, тагын берәрсе теге расширять сайтергәме, исә башка төрле берәр станок алырганмы, теге берәр башта мәсьәләләр юкмы? Мәсьәләләр бар инде, ул гел үсергә кирәк дип, шул производствоны арттырып, яңадан яңа изделиялар уйлап табып, станоклар алып, кибетләргә ничектер күбрәк чыгып, шулай үзебезнең вакытны гына моңа үткәреп түгел, бәлки кемдер кызыксынып, безнең белән бергәләшеп эшкә тартылыр. Аларны өйрәтеп. Шулай. Чөнки кайда без туйда, нидә, гастрольдә булган вакытта инде моны заказлар булганда эшләргә кирәк. Тик тормасын өчен инде кешеләр кирәк булыр дип уйлыйм. Анда инде мотор әйберләр монда. О, бал да бар. Монда бал нишлисең монда? Бал үзебезнең бал. Biz гәрәзне бал инде. Инсан шулай итеп бизәп караган идек. Үтнә балы дип яздык. Үтнә ул теге бу сезнең үзегезнең ни барымы? Мартлар барымы? Үтнә дигән авыл ул теге чәчәк түгел, үтнә балы дигәч кайсы бер кеше сорый. Үтнә балы нинди булсаң ул дип. Чәчәк. Кайсы район бу? Бу Арча районы. Әни минем үтнә авылыннан. Сезнең шунда умарталар бар индеме? Әйе, анда безнең пасека. Шунда кызлар карап, әти белән. Күпме соң анда? 20 баштан артык. Әле менә 4-5 ел гына әле безнең. Минем кызлар кыта башлаганга әти инде яшьтән бирле кызлар белән таныш. Значит, әтиәндә килгәндә мондай предпринимательский жил кирәк дигәндә. Әтиләр гармонда да минем туйларда ал бара иде яшәтән. Иҗаткара ни бараймы? Тартым бар. Җырлар яза безгә. Әти яза, син җырлыйсың инде. Мусафетка куя торган әйберләр сораймы? Әйе, бу яңа елга. Бу бик популяр әйберме? Булар әйе, буларны. Шуңа карап менә шуны милли хатын-кыз бетигендә курчакмы бу? Әйе, татар кызы. Татар кызы. Салфетка куя торган әйбер, шуңа
Bir kata allar buna imi? Әйе, шыршы. Bu näsesi bilen kızıksın kişiga. Ne şoy allar ana? Менә осы инде безнең милли булагадыр инде. Татар кызы, милли, национальный. Өстәрәк куярга мотор дип индеме? Әйе, мотор, үзенә бер төрле һәм инде файдалы. Шойны куясың име бу сатып? Наша әйтеп салфеткаларны түгәрәге буенча инде тизеп чыгасың, бик матур килеп чыга. Осы инде безнең тигр, яңа ел символы 2022 ел. Тигрга багышланган.